Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Бу көннәрдә Әлмәт шәһәрендә скважиналарны җир асты ремонтлау бригадалары ярышты. 9 цехтан барлыгы 9 команда катнашты. Һөнәри осталык конкурсы нәтиҗәләре буенча иң яхшы звеналар нефтчеләр көнендә узачак, төп ярышта катнашачаклар. Беренче тапкыр ПРС бригадаларының үзара конкурсы Әлмәт җир асты полигонында узды. Ачылу тантанасында идарәнең узган нәтиҗәләре буенча иң яхшы хезмәткәрләрен билгеләп үттеләр. Аннары ярышлар башланды. Быел төп мәйданнан тыш катнашучылар тагын 2 җирдә ярыштылар. Берсендә стропольщиклар, икенчесендә скважиналарны ремонтка әзерләү операторлары үз осталыкларын күрсәттеләр. Җир асты ремонты вакытысы бу әлбәттә төп конкурс, әмма шул ук вакытта аларга бу төп процессны оештырырга ярдәм итүче хезмәттәшләре бар. Минемчә, бу кызыксыну өсти. Бу һөнәрләрнең һәм гомумән конкурсның мөһимлеген арттыра. Бу җир асты ремонтчылары ярыша торган төп мәйданчык. Катнашучылар үзләре әйтүенчә, конкурска алар әзерләнеп тормыйлар, чөнки штангаларны төшерү һәм күтәрү аларның көндәлек эшләре. Жюри эшләрне сарыф ителгән вакыт буенча бәяли, шулай ук хаталарга игътибар итә. Беренчедән, үз эшне белергә кирәк, җиһазларны белергә һәм әлбәттә инде уңышлы булу кирәк. Иң мөһиме авариясыз, хатасыз эшләү. Ә бу бәйгенең яңа мәйданчыкларының берсе. Катнашучыларның бурычы шул трубаларны бушату. 2 тапкыр 5 труба. Бу эш авыр булып тоелмаса да, куркынычсызлык техникасының барлык кагыйдәләрен исәпкә алу мөһим. Скважиналарны ремонтка әзерләү күпкә хәрәкәтчәнрәк конкурс. Эш вакытында үзең дә егылмаска, эш коралын да кулдан төшермәскә кирәк. Һәм әлбәттә инде, система герметик булырга тиеш. Биредә дә жюри шулай ук шәхси саклану чараларына зур игътибар бирә. Почмаклар бик авыр, алар 28 кг кадәр авырлыкта, ә алар монда аз түгел. Шуңа күрә алар белән йөгергә 2 рәттә авыр. Шуңа үз осталыгын тагын да тирәнәйтергә, күнекмәләр ясарга кирәк һәм барысы килеп чыгачак. Бу команда скважиналар ремонтка әзерләү буенча звенолар арасында иң яхшысы булды. Бәйгенең төп кубогы Әлмәт цехына бирелде. Стропольщиклар конкурсында иң яхшы күрсәткеч Илнур Гайсинныкы. Ә җир асты ремонтчылар арасында Камубуй цехына тиңнәр булмады. Поднимает престиж. Алар эшче һөнәрен дәрәҗәсен, эшчеләрнең абруен күтәрәләр. Аларның гаиләләре ярышны күрә, башкалар да карый. Хәзер җир асты ремонты буенча эшче һөнәр бик дәрәҗәле, күпләр безгә эшкә урнашырга тели. Главное, чтобы навыки, которые мы отрабатываем здесь, демонстрируем здесь, они помогали нам. Иң мөһиме, без биредә күнекмәләр күрсәтәбез, алар безгә эш вакытын ярдәм итәләр. Безнең объектларда эшчеләр үзләрен дә тотарга тиешләр, чөнки бу процесс бик куркыныч, җәрәхәтләнү куркынычы бар. Скважина буенда безнең егетләр үзләренең куркынычсызлыгы турында онытмасыннар иде. Бу иң мөһим күрсәткеч. Иртәгә 8 июль көнне күптән көтелгән Каракүз Әлмәт Фест этник фестиваленең беренче көне булачак. Ул Татнефть компаниясының хәйрия фонды тарафыннан оештырыла. Фестиваль 4 көн дәвамында барачак һәм чара беркемне дә битараф калдырмаячак, дип кыю рәвештә әйтергә мөмкин. Ә Нефть шәһәре халкын һәм кунакларын нәрсә белән шаккаттыра һәм шатландыра алачагын алга таба сөйләячәкбез. Каракүз Әлмәт Фест этнофестивале 10 мәйданчыкта узачак. Фестивальдә яхшы музыка тыңларга, рәсем сәнгатен өйрәнергә, тәмле ризык татып карарга, талантлы артистларның чыгышларын карарга мөмкин. Фестиваль түбәндәге локацияларда узачак: Шәһәр паркы, драма театры артындагы мәйдан, драма театры, Каракүз скверы, Әлмәт иҗтимагый үзәге, Котельный, Нефтче мәдәният сарае, Огни һәм Чайный дворик скверлары, шулай ук шәһәр пляжы. Фестивальдә Россиянең танылган артистлары катнашачак. Black Star лейблы артисты Мод, Мәскәүнең легендар стилягысы, Россиянең ат казанган артисты Валерий Сюткин, Россия трубачысы, Россия культура телеканалы алып баручысы Вадим Эйлинкрик, Айгел Россия электрон хип-хоп дуэты, Олег Митяев, Галина Хомчик, Александр Городницкий, Тимур Шапов һәм башка танылган автор башкаручыларның чыгышлары, симфоническое кино оркестры, Дюсалей цирк артисты Андрей Кислицын. Урамнарның лампылы яңгырауын 10 июльдә 12 сәгатьтән кичке 4 сәгатькә кадәр тыңларга мөмкин булачак. Моннан тыш Каракүз этнофестивале кысаларында Урам Тайм үзенчәлекле осталар ярминкәсе узачак. Биредә сез файдалы товарлар һәм кулдан эшләнгән истәлекле сувенирлар, табигый бал һәм тәм-томнар сатып ала аласыз. Шәһәр халкы һәм кунаклары шулай ук рәссамнар ролендә рәсем сәнгате буенча мастер-классларда үзләрен сынап карый алачак. Огни скверына 14 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр килергә генә кирәк һәм бәлки сезнең чираттагы талантыгыз да ачылыр.
8 iyuldan 11 iyulga qadar Vozdux zamancha xoreografiya festivali, Zeleный fitness, Bardovskiy festival, o'yinlar ham master-klasslar bilan g'oyila festivali, Totar muzikasi festivali, Shig'riy slam, Yevropa ham Aziya orasida ham hunar yulduzlari ko'rgazmalari, art kviz intellektual tematik viktorinasi ham boshqalar sizni kutdi. Yarminkalar o'tkaruv ham Uram shig'ishlarining ko'p asrlik traditsiyalari negizida bo'lishi Bushlay festival Tatneft kompaniyasining xayriya fondi tomonidan uyushtiriladi. Festival programmasi bilan VKontakte turkumida tanishirga mumkin. Bizning telekompaniyaga Miro 3 adresi bo'yicha o'rnashgan yurtda yashovchilarda eshik oldilaridagi og'achning ovu qo'rqinishi bor deb murojaat etdilar. Alsaymirova bilan bizning tushuruv turkumi әлеге мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Шәһәребездә битараф булмаган кешеләр яшәү сөендерә. Гомер буе шофер булып эшләгән Наил абый Валиәхмәтов хәзер лаеклы ялда. Үзләренең өйләре янында үсеп утырган агач кырып икегә ярыла башлагач, ул тыныч кына кала алмаган. Агач белән проблема безнең. Мөрәҗәгать иттек. Берсе дә тыңламый безне. 112-га звонить табыз, анда трубка алышы yok вообще, bir кашында да звонить ете алмадык. Чрезвычайный ситуацияларга звонить иттек, пожарныйларга да звонить иттек, алар заявканы алдык диләр, передавайттарбыз диләр. И все, шуның белән бүтән вопрослар. Наил абый әйтүенчә, бу агачка инде 50 елдан артык. Бу агачлар инде картайган. Икенче микрорайонда мондый авария хәлендәге агачлар күп ди ул. Бала-чагалар агач астында уйныйлар, турдан-тур аларга куркыныч яный ди. Курыкмыйча, янәшедә машина куючылар да бар ди. Иң беренче мин күрдем, потому что бу агач ул бик начар, мин анда агачларны күп күрдем икенче микрорайонда. Алар эленче агач аудылар монда уже. Берсенең дә кешегенә басмадылар, машиналарны басмадылар, бөтенесе спокойно үтте. Менә теге якта гына берсе ауды. Аннары гына кистеләр. Дальше тегендә бер агач ауды, шундыйлар, агачлар алар менә аерылган, икегә аерылган агач менә булай. Һәрберсе шулай аерылып төшәләр. Мин аларны потому что күптән карап йөрим шуларны. Килеп чыккан вазгыятькә аңлатма сорап, без Алсу торак коммуналь хуҗалыгына мөрәҗәгать иттек. Данный вопрос будет решен? Бу мәсьәлә хәл ителәчәк. Бүгенге көндә әлеге йорт яны территориясендә безнең ишегалды программасы буенча эшләр алып барыла. Эшләр инде идарәче компаниялар көче белән башланды һәм әлеге территориядәге барлык авария хәлендәге агачлар киселәчәк һәм чистартылачак. Мондый проблемалар килеп чыккан очракта идарәче компанияга язма рәвештә яки диспетчерга шалтыратып мөрәҗәгать калдырырга киңәш иттеләр. Алсамиров, Дамир Корбанов, Яңалкар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Йод кешегә акыллы һәм сәламәт булу өчен кирәкле микроэлемент. Аны кайдан алырга? Азык-төлек продуктларыннан йодына майлы диңгез балыгы, хөрмә, диңгез кәбестәсе алма бирә. Тик хәтта идеаль рационда организмда йод дозасын гарантияле алмый. Сәбәбе безнең география. Илнең күпчелек туфраклары һәм елгалары йод белән кыерсытылган. Димәк, азык-төлектә иң проблемалы төбәкләр Ерак Көнчыгыш, Алтай, Кавказ, Идел буе. Гомумән алганда бүгенге көндә 70% халыкның йод дефициты бар. Йод җитмәгәннән барыннан да бигрәк балалар зыян күрә. Табиблар хәтта тумыштан килгән үсеш кимчелекләрен ешрак терки башлаган. Балаларда IQ нормадан 13-15%ка кему күзәтелә. Өлкәннәргә дә йод җитмәү тискәре йогынты ясый. Нигездә пациентлар симптомнарга игътибар итми һәм табибларга инде азган халәттә киләләр. Ә бу ел саен 2 миллион кеше дигән сүз. Дәүләткә аларны дәвалау 275 миллиард сумга төшә. Йод является важнейшим микроэлементом. Йод кеше өчен мөһим микроэлемент булып тора. Ул безнең организмның барлык процессларында да катнаша. Йод кызганычка каршы җыелмый. Безгә аны көн саен кулланырга кирәк. Бу элементка тәүлеклек ихтыяҗ яшькә бәйле. 5 яшькә кадәрге балаларның тәүлеклек ихтыяҗы 90 микрограмм. 5 яшьтән алып 12 яшькә кадәргеләр 120 микрограмм, яшүсмерләр һәм өлкәннәр 150 микрограмм, йөкле хатын-кызлар 250 микрограмм. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тозны йодның универсаль йөртүчесе дип рәсми рәвештә таныды. 2019 елда йод дефициты белән бәйле авыруларны популяцион профилактикалау турында закон кабул ителде. Һәм янә ашханәләрдә, театрларда, мәктәпләрдә һәм бакчаларда калий йодаты белән ризык бирә башладылар. Шулай ук табиблар ирекле йод кабул итәргә өндиләр. ГОСТ буенча тоз йодит белән түгел, калий йодаты белән баетылган булырга тиеш. Профилактика. Но единственное, соль нужно использовать. Бу хәзер масса күләм профилактик чара. Тик
Кайнар ризыкларга туз өстәргә кирәкми, йод югары температурада юкка чыга. Аны ашарга әзерләнгән вакытта өстәргә кирәк, яки салатлар ясаганда кулланырга. Ул чакта йод чыннан да организмга үтәчәк. Үсештә тәртип бозуларга юл куймас өчен йодны тиешенчә алу мөһим. Организмда йод җитмәүгә шикләрегез булса, эндокринолог янына барырга кирәк. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Әлмәт волонтерларының медиа үзәге Луч телекомпаниясына телевидение нигезләре буенча мастер-класс үткәрүне сорап мөрәҗәгать итте. Игелекле Әлмәт волонтерлар хәрәкәтен үстерү үзәге үзенең Instagram аккаунтында волонтерлар эшчәнлеген яктырта. Инициативалы яшьләр алга таба да кызыклы постлардан тыш видеоматериалларны да бастырырга булган. Бу кызык, грамотлы һәм сыйфатлы булсын өчен волонтерлар безнең редакциядән киңәшләр алды. Мастер-классны новости мәгълүмат хезмәте хезмәткәрләре видеооператор Дамир Корбанов һәм корреспондент Вероника Рябова үткәрделәр. Җиһазлар нинди генә яхшы булмасын, оператор кадрын иҗади күз аллавы, видеога төшкәндә кайбер нечкәлекләрне исәпкә алу мөһим. Кадрны чыгарганда нинди планнардан төшерү, видеоряд гармонияле күренсен һәм тамашачының игътибарын җәлеп итсен өчен яктырту, техника һәм төшерү алымнары нинди була? Аның эштәлегенә карап, чараны ничек төшерергә, кулдан төшергәндә нинди серләр бар, штативсыз, телефон камерасы белән эшләгәндә нәрсәләргә игътибар итәргә, нинди программаларда материалны монтажлау уңайлы һәм башкалар. Дамир Корбанов көн сайын практикада куллана торган күп еллык тәҗрибәсе белән уртаклашты. Луч телекомпаниясының видеооператоры бер сәгать эчендә еллар дәвамында ниләр белгәнен сөйләп бетерә алмый. Бу кирәк тә булмады. Волонтерлар эшендә кирәк булачак нигезләр турында Дамир Корбанов аңлаешлы һәм мөмкин булган кадәр гади итеп сөйләде. Дөрес итеп алынган һәм монтажлаган видеоматериал тамашачыга күп мәгълүмат бирергә мөмкин. Әмма теманы максималь ачу өчен еш кына кадр арты тексты ярдәм итә. Текст язганда нинди сорауларга җавап бирергә, Instagramда постлар өчен тәкъдим ителә торган видеометражның оптималь хронометражы, әңгәмә барышында әңгәмәдәш белән ничек уртак тел табарга, аңа дулкынлануны җиңәргә һәм фикер формалаштырырга ярдәм итү, булар һәм башка бик күп нәрсәләр турында Вероника Рябова сөйләде. Медиа волонтерлар алган белемнәрен практикада кулланачаклар диделәр. Ә безнең коллегалар волонтерларның иҗади уңышларын күзәтү өчен Instagramдагы Альмет Добро аккаунтына язылдылар. Данный мастер-класс был очень полезен. Бу мастер-класс безгә бик файдалы булды. Үз юнәлешебез буенча күп мәгълүмат алдык һәм бик теләп гамәлгә ашырачакбыз. Күп яңа әйбер белдек, камера белән эшләү, төшерү нечкәлекләренә төшендек. Бу безгә квиз-квестлар уздырганда ярдәм итәчәк. Мөслим җирлегендә 11-нче гомум Россия авыл сабантуе уздырылды. Биредә Азнакай районыннан килгән делегация үзен югары дәрәҗәдә күрсәтте. Бәйрәм хакында тулырак Эльмира Шәрифуллина материалында. Федераль сабантуй Татарстанда беренче тапкыр уздырыла. 20 мең халкы булган зур булмаган Мөслим җирлегендә уздырылган бәйрәмгә барлыгы 30 мең кеше җыйналды. Кунаклар арасында Азнакай районыннан килгән делегация да бар иде. Азнакай гүзәлләре триосы, Җанашым ансамбльләренең чыгышы халык күңеленә хуш килде. Азнакайлылар матур милли киемнәре белән, күз явын алырлык күргәзмәләре, күчтәнәчләре, эчтәлекле чыгышлары белән сабантуйга ямь өстәделәр. Бәйрәмнең мәртәбәле кунагы республика президенты Рөстәм Миңнеханов бәйрәмгә югары бәя бирде. Сабантуй безнең өчен иң яраткан бәйрәм. Монда безнең якыннарыбыз, туганнарыбыз бергә утырып чәй эчәргә, көрәшергә, җырларга, биергә бөтен мөмкинлекләр бар. Әлбәттә, Сабантуй аша без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебезнең ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләрне сакларга зур мөмкинлек. Шуңа күрә Сабантуй безнең өчен зур бәйрәм. Сезне һәммәгезне дә бүгенге зур бәйрәм белән Сабантуй белән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Президента Республики Татарстан уходят за этим трофеем. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.